Раз, два. 9000 квадрат метрлік мәйдан тауыш аппаратурасын, yol күрсәтүче баннерларны кую, намаз уку үшін махсус мәшіншіндей пластик жайланмаларны жәю үшін генә бір атнадан артық вақыт китә. Бір юлы 1000-нан артық волонтер бір-бірсін ширатлаштырып, биредә баш күтәрми эшләде дияргә була, һәрберсе үз эшенең савабын аңлап. Авырлыгы бераз юк, шәкерне эшлибез, Аллаһ ярдәме бирә. Кайдан беләсез, бу кара калдырырга кирәк? Но безгә расчетлар бирәк, на кешенең телесы жизненә карап, шулай җәябез инәкне. Әйе, үзем образада. Кунаклар килгәнче, бөтен әйбер әзер булырга тиеш. Сулар үз урынында, плов үз урынында. Диния нәзарәте хезмәткәрләре волонтерларның эшен шулай оештырды. Төгәл, ачык, аңлаешлы итеп яшьләр бөтен Татарстаннан җыела. Мин Чүпрәле районыннан, мин монда үз теләгем белән килдем. Булышам әйе. Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм үзем өчен дә инде. Ифтар алдыннан көннәр шактый суык торды, шуңа күрә күпләр берничә кат җылы киенгән иде. 15000 кешегә әзерләгәндә җиңел генә эштә бик озак вакытны ала. Кызлар, сез хәзерге вакытта нәрсә эшлисез? Без өстәлгә ашъяулык җыябыз. Аның нинди сыры бар соң? Без аны тарттырып, шулай кырыена кыстырып куябыз. Ни өчен кирәк бу? Ул ерактан матур булып күренеп торсын өчен. Алла ярдәм бирсен. Рәхмәт. Элек дулкынланган булсак, курыккан булсак, ахырда инде сокландык, шаккаттык, каралы ничек китеп күп волонтер җыелды дип, чөнки май аена кергәннән соң апрель ахырыннан башлап безнең бик күп волонтерлар, көненә 15-20 волонтер безнең регистрация уза иде. Узган елдан аермалы буларак, быел ирләр дә, хатын-кызлар да бер көнне узача. Узган ел ханымнар җыелган кичтә кием модасы күрсәтү кебек чаралар да каралган иде. Быел да булды ул, тик бераз алданрак. Шушы урында бер атнайлык фэшн ифтар оештырылды. Республика ифтарына нәрсә киеп киләсен кызлар шушында күреп китте. Бу чара Татарстанда мөселман модасының никадәр үсеш алуын күрсәтте. Рәсәйдә исламга бик зур игътибар бирелә. Шуның өчен мөселман киемнәре приоритетка чыккан. Һәм күп яңа брендлар килеп чыкты. Спрос белән пользоваться итә. Лет 10 назад девушки 10 ел элек мөселман кибетләрендә шәрекътән алып кайтылган кием салым сата иделәр. Хәзер исә Россия дизайнерлары бу эшкә алынды. Илебездә яшәгән мөселман кызларына нәрсә кирәк, алар үзләре яхшы белә. Быел елан тешләре, чылбырлар модада, һәм инде җитен тукымалары, алар әлбәттә иң күркәм саналалар. Быел хатын-кызлар ир-атлардан аерым кайсы секторларга үтәргә икәне билгеле булсын өчен стадионда юл күрсәткечләр урнаштырдылар. Ризыкны исә быел Казанның азык-төлек департаментында әзерләп китерәләр. 1 тонна дөге, 15000 чәк-чәк эчпочмак һәм бөккән, 600 килограмм конфит һәм колбаса эшләнмәләре, 800 килограмм алма груша. Табын әзерләү өчен генә 7,5 миллион сумнан артык акча китә. Более 20 компаний и более 20 наших друзей, которые не относятся к ассоциации. 40-ка якын иганәче авыз ачу мәҗлесен уздыруга акчалата ярдәм күрсәтә. Изге эшкә җәлеп итү белән Россия мөселман эшмәкәрләре берлегенең вице-президенты Радик Абдрахманов шөгыльләнә. Рамазан аенда әллә нинди мөгъҗизалар була ди. Быел матди ярдәмне хәтта митрополит Феофан күрсәткән. Бу елда шундай интересно булып чыкты. Безгә булышты владыка Феофан. Я думаю, что это первый случай, когда христиане помогают проводить такие мероприятия, мусульманские мероприятия. Иногда, любя, мы нашего владыку Феофана называем Хазрат Феофан. Вот, я думаю, он на это не обижается. Президентыбыз да, хазратларыбыз да бер стилдә утырып, бер ук пловны ашап, бергәләшеп без намаз кылдык, дуа кылдык. Ягъни бу шара безне берләштерә, икенче теләк әйткәндә, халкыбызны берләштерә. Хәзер бигрәк тә хәзерге вазгыятьтә, хәзерге вакытта андый шаралар күбрәк кирәк. 30 металлорамка, 4 интероскоп, 30 шәхси сак предприятиесе, 2 ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү бригадасы һәм Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре. Куркынычсызлык чаралары тулысынча тәэмин ителгән, халык инде мәйданда. Быелгы ифтарда зурлыгы һәм әзерлеге буенча тарихка кереп калыр мөгаен. Айгөл Бәдретдинова, Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Ренат Сафин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр.